Құрметті қараусылар, аумағыз, құрметті қонақтар, эфирда алтын терме ойыны Хамин Нағим Нұрғалин ойынды башлайым. Бүгін башқұрт музыкаһы яңы көтәрелештә, яңы юнәлештә. Бүгін бездә қонақта башқұрт бардтары һәм башқұрт рокерлары алқышлайбыз һәм яңына якындан танышып кетәйек. Аумағыз, құрметті қонақтар, егеттер, қыздар, кайфтар нисек? Мөхәббәт, кайфтар һәйбәт. Һәйбәт булғас. Әйдәгәд, yola буенча уң яктан башлап китәйек, әйдәгәд. Һүҙһеҙгә танышып китәйек. Айтбаев Ильяс булам, Бөрьян районынан, ырыуым Ҡыпсаҡ. Ҡыпсаҡ ырыуынан тине Ильяс, алҡышлайбыҙ. Афарин Ильяс. Рәхим итегеҙ. Айгөл Ямилева, Бөрьян районы, Бөрьян ырыуы. Ура! Бөрьян районы, Бөрьян ырыуы. Мен Меңзәлә Яхина булам, ырыуым Юрматы. Юрматылар. Егеттәр, һеҙгә һүҙ. Илһам Бәдретдинов, Өфө ҡала малайы, ырыуым Әйлеләр. Әйли ырыуы. Алтына Захитова, Бөрьян районы, Ҡарағай Ҡапсаҡ ырыуы. Афайын. Ҡара бөтәгеҙҙе бүләгеҙ. Илгиз Муллағәләмов, Әбел районынан, Гизмал ырыуы. Афарин. Уйынға йылғас, Рисек, уйынды башлайыҡтыр бит. Беренсе һорау ошолай яңғырай. Боронғо башҡорт ҡыллы музыка ҡоралы. Электрогитара. Башҡорт ҡыллы. Домра. Домра. Афарин. Электродомра. Афарин. Алҡышлайбыҙ, алҡышлай. Икенсе һорау. Билдәле рок йондоҙ Земфира, композитор Салауат Низамитовтың ҡайһы йырын башҡара ул? Күҙ нурым. Күҙ нурым ҡайҙа? Ҡайҙа тирәтинем? Афарин, алҡышлайбыҙ. Күҙ нурым. Иртә килә, кис ҡайта. Нимә ул? Ҡояш. Ҡояш! Ҡояш. Афарин, нишә алҡышламай? Абдулла Хәлфетдинов, Зәйнәп Бишева, Роза Аккушукова арасында ижади бәйләнештең сағылышы нимә икән ул? Йыр. Ниндәй? Башҡорт теле. Юҡ, алтын. Балдыҡ. Алтын балдақ, Афарин. Был ике нотаны ҡушһаң, йәшелсә исеме барлыҡҡа килә. Молодцы. Фасоль. Фасоль. Күренеп тора. Фасоль яратҡан кеше. Килә һорау шулай. Һәр эшкә сәғәт бар. Һәр нәмәгә сәбәп бар. Бuna бөткәндә. Һеҙ дә батҡайнығыҙ бит. Беҙ дә батҡайныҡ. Сәбәп тип әйтергә генә ултырайным. Мына шуны өсөн бер тәңкә алам мин һеҙгә. Әйтергә ултырған өсөн алам. Афарин. Гитара менән роялдә ниндәй уртаҡлык бар? Ҡыу. Дөрөҫ, алҡышлайбыҙ. Ҡыл. Ауыҙы бар, теле юҡ. Тауышы бар, үҙе юҡ. Был ниндәй музыка инструменты? Бөрьәндә ул уны яраталар. Ҡурай. Ҡурай, алҡышлайбыҙ. Айнур Аскаровты беләһегеҙ бит инде? Шуның 7-нсе фильмы нимә тип атала? Әсә, алҡышлайбыҙ. Ирендәргә терәйһең дә, сиртеп көйҙәр эҙләйһең. Ҡубыҙ. Афарин. Булды был? Тиз ултырып ҡыҙҙар, сигеү-сигә. Йырының һүҙҙәре кемдеке икән ул? Мостай Кәрим. Музыканы да бирәгеҙ. Байбаҡ егете. Юлай үҙән бар. Дөрөҫ, Юлай үҙән байыған байҙар. Ауыҙы юҡ, күп телле, дәртләндермәй һуң кемде? Гармоны, бер тәңкәһе, деке гармон. Алҡышлайбыҙ. Килә һорау шулай. Ғәҙәттә ай я 30, я 31 көндән бөтә. Ә ҡайһы айҙа 22 көн? Минең иң яратҡан айым февраль айы. Бөтәһендә лә бар. Афарин, алҡышлайбыҙ. Алдың бит әйт. Мына бик ҡыҙыҡлы һорау. Һандарҙы һәм көн исемдәрен ҡулланмайынса ғына 5 көндә әйтегеҙ. Бөгөн, кисә, иртәгә. Иртәнән һуң. Иртәнән һуң. Өлкөгөн. Кисә. Уҡыған кеше, уҡыған бит. Алҡышлайбыҙ уны, мощно әйтеп алҡышлайбыҙ. Афарин. Бына беренсе тур шулай дип ҡыҙҙар шандараҡ бөттөләр ҡуйҙы. Хәҙер тәңкә һанайбыҙ. Минең яратҡан шөғөл инде ул. Берәү, икәү, өсәү, һигеҙ,
9. Бына һин һуңлап кыздың бит. Баштан кыздан ары үтернең улай. Әле бу Кыздырмадылар ма? баш эшләй башлаган. Әле бу беренче тур гына айттым. Берәү, икәү, өчәү, алтау. Ото, мусулман аны 7-гә 9. Әллә ни айырма юк бит. Әле кыздар егетләр һөйләшеп китәйек, бүрән егетләрне башлап китәйек. Бына һезнең барттар хакында. Ниндәй конкурсларда катнашагыз? Гитара моңына мөхәббәт асылды Сойдан дип әйтәм. Яңарак кына оның туган көне булды. 16 яшымда. Хуң баштаным, конечно. Гитара. Һәм әлбиттә Сойдың йырдарын өйрәнә башлагандар инде. Дарушкандан баштанды инде. Сой Дарушкан вот беренче төркемдар мен тыңдаган. Шуннан мөхәббәт асылды гитарага. Кош юлы менән бәйле әлбиттә гитарала уйнавым, үсешем. Бана барт булгас хәзер йырдар язган бит инде. Үзең күзләрендә үзең язган бит инде бит. Алар тиздән альбом сыгарга йөрәтәм. Кыш юлы быел Ишембай районында гөрләп үтте. Аңгырга кирәк, ул кыш юлы оешмаһы Азамат Юлдашбаев менән оештырылган коммерцияһы. Ян сорала бернисә ел рәтендә булды. Әбиелдә лә 2 ел рәттән булды. Менә быел Ишембайда бит инде. Безгә ярдәм итә Башкортстандың халык иҗады үзәге, Мәдәният министрлыгы үзенең ярдәмен күрһәтә. Улар беләләр безнең барлык турында, безнең уйдарыбыз турында. Һәм һүзләребезне кире какмайдар, безгә хаттар менән ярдәм итәләр. Гомумән хатта аппаратура я башка оештыру мәсьәләләрен хәл итәләр. Дөресен әйткәндә, без 7-8 кеше үзебезнең вакытыбызны йәлләмәенчә әмәлен табып, ошо сараны оештырабыз инде бергәләшеп. Кыш юлы ул барттар гына түгел, ул шулай ук Айгөл шигырь ягыннан унда етәкче дип әйтәйек, әйме? Һәм һәр беребез ниндидер бер өлеш апара. Мин режиссер буларак режиссер яктан карайм. Безнең етәкчебез Тимур Юсупов. Бөтә хөрүләр хәл итә әлбиттә. Башкорт барды, ул элекке сәсән дип әйтергә мөмкин. Чөнки без үзебезнең уйдарыбызны, фикерләребезне йыраша халыкка иткәрәбез. Бuna география хәлисе кирәк. Бuna элек Башкортстанда гына үтә ине. Кыш юлы гомумән Башкортстанның гына фестивале. Айык фестиваль, тик башкортса үдең йырларыңды үдең уйнап, үдең йырларга тиеш булган фестиваль. География шул Күсә райондан районга нимә өчен? Чөнки урындагы халыкты әүдемләндерер өчен һәм без Кыш юлының иң зур максаты ул башкорт телен популяризациялау яшьләр арасында. Шул гитара көе аша без йыр моңга таянып үзебезнең телебезне үстерәбез. Әйтергә кирәк, ул спецификалы юнәлеш бит инде. Гитара менән генә акустик версиялар барт юнәлеше. Шуңа халык артык күп тә түгел, ләкин әз дә түгел. Булган кешеләр улар тугры ошо юнәлешкә. Шуңа без теге меңәрләгән стадиондар бер кысында йымайсак, без чөнки әйтеп торам, ул үзенчәлекле ижад түрі. Төп шул юнәлеште яраткан кешеләр һәр вакыт килә инде. Гаиләләре менән табигатьтә ял итәргә. Өстәлеп яңырып торалардыр бит, яшьләр арасына килеп. Әлбиттә яңырып торалар. Һәм без ул яңыру өстендә эшләйбез. Чөнки 2 ел рәттән Тамыр теле радио студиясында Кыш юлы балалар телевизион версия сыкты. Һәм бына безнең иң беренче Кыш юлы балалар йондызсыгы менә Алтынай. Әйе, моны хәзер бара бит инде. Алтынай хәзер безнең хәрәкәткә инеп, бездән уздырып, йырлап хәзер безне тарта киренсә. Шуңа ошондый йондызлар кабынып тора, Аллага шөкер, һәм без шуның өстендә эшләйбез. Былтыр тик халык көсе менән һәрбер теләүче без краудфандинг системаһы менән интернетта акча йыйдык. Һәм ошо акча 7 фестивальдә үткәрергә һәм кышкы Кыш юлы төнгө ултырыш Өфөлә үтә. Былтыр Өфөлә үтте һәм Учалыга ла барып куйдык. Без ул төнгө ултырышты хәзер ситтә куя башланык. Әйтәһем килә, акча бер эштә бармай. Безнең багымсызларыбыз бар. Шулай ук гитара моңына гашыйк булган кешеләр, улар хәзер зур кешеләр бит инде, етәкчеләр яки төрле магазиндар директорлары, улар гитара, я башка аудиосистема техникалар һәм башка призлар менән ярдәм итәләр. Кыш юлы балаларда ла һәм гомумән Кыш юлында ла. Быел менә безнең Кыш юлы балалар хәрәкәтенә Илгиз килеп керде һәм ул көчле музыкант буларак безнең бөтәбез өчендә ул оста, чөнки ул Гизма ырыуынан һәм ул үзе бер планета, айрым планета шундый кеше. Молодец, Сафарин. Әлбиттә без бик шатбыз. Бергәләп улар рокерлар, без барттар дип әйтһәгез дә, без бер эш менән булабыз.
башкортса йырлайбыз. Афарин. Идетегүл. Һәм шигырь язабыз. Әлбиттә. Әйтеп китергә кирәк. Тыңлайбыз. Кош юлы фестивале секторында шулай ук шигърият бәйгеһе үтә. Елда 30-га якын кеше үзләренең шигырьләрен ибәрә һәм мәртәбәле жюри әгъзалары, онда билдәле шагыйрә Лариса Абдуллина бар. Былтыр билдәле интернеттың халык шагыйрә дип әйтәк, Фируза Абдуллина ла булды. Һәм улар менә еңүчеләрне билдәләргә ярдәм итәләр. Һәм тап Кош юлы секторында үткән шигърият бәйгеһендә еңүчеләр адактан үз һүзләрен әйткән билдәле яшь шагыйрьләр булып китәләр. Уларның менә шигърият иленә бер шундай зур адым булып тора инде. Тиздән 10 ел кош юлына һәм 10-нчы кош юлы шулай ук Ян Сурала үтәсәк. Азамат агайдың гомумән бу идея кош юлы кайдан килеп сыккан? Ул тозһыз йырдар тумаһын дип тырышты. Яшьтәр тозһыз йырдар йырламаһын, йырдың мәгънәһе булһын, шигырьләре матур булһын, көйләре мәгънәле булһын дип тырышып, моны без шул юнәлештә эшләйбез. Яшьтәр дәвамланып кай вакыт тозһыз нимәләр йырлайбыз, ләкин ул тик фарс формаһында шаяру гына. Без күбрәк сәясәт, безнең халкыбызны борсыган күп һорауларга җавап эзләйбез, яшьтәр арасында табабыз һәм халкыбызга иткәрәбез. Халкыбызны уятабыз йокларынан. Кая хат халык безне уята киренсе. Афарин. Үзегезнең генә гимнығыз бармы? Менә Әлбиттә, Димагайдың бөтә йырдары ла безгә гимн. Рок йырдары өстендә, бартар өстендә һәр фестивальдә йырlaныламы ул йырдар? йырланыла, әлбиттә. Бездә шунда юла бар, безгә килгән кунаклар күстәнә салып килер. Һәм барттар буларак хәзер әлбиттә йыр көтәбез. Күстәнәсебезне тәкъдим итер алдыннан без Кош юлы хәрәкәтенең җитәкчесе, Урал Батыр рок фестивален оештыручысы, шулай ук җитәкчесе Тимур Юсупов белән таныштырып киткән килә. Автор Миңзәлә Яхина, йыр Атала салаватым. Тыңлайбыз салаватымды. Рәхмәт итегез. Әйдә. Бөек тау каланың иң бөек ташында елгә каршы торган хынга бүтә халкым бага. Ул күрмәй, ишетмәй, алыфтарга карай, үз халкына борылырга Акташ һарай кушмай, салаватым төш атыңдан халкың барыр һинең артыңдан, яуга түгел имән ишектәрде шакыр заман, салаватым ситләшмә халкыңдан. Бакһаң безгә үҙең, күрер ине күҙең, фәҡирлек ул ирек тигән йөкмәткеле һүҙең. Өҙгөләп тә ташлар өсөн ынтыла телемә, көсө етһә алыр ине йолҡоп йөрәк телә, салаватым төш атыңдан, яшьтәр атлар һинең артыңдан, яуга түгел имән ишектәрде асыр заман, салаватым һорай Башҡортостан. Зур рәхмәт. Искиткес матур булды. Тәндәр зымырдап китте. Шул тиклем рәхмәт. Афарин. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, беренче тур шуның адагына йетте. Алда икенче тур. Безнең белән калыгыз. Тагы ла кызыграк булачак.
Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияғының 7 томлығын русса, башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк батусылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, икенче тур. Беренче тур кем сосорак дип атала, аңланыгыз инде бит. Икенче тур кем башлырак дип атала. Әлегә һез киләгез алда 2 тәңкәгә һез бөтереп куйырга дә тигез булыгыз. Кайсы теманы алабыз? Әдәбият. Әдәбият. Әнисе тәңкәлек калабыз. Иң катмарлы. Үстәңкә. Үс. Билдәле шәхестең язмаһын тәкъдим итәбез. Игътибар белән тыңларга дәрәме? Безнең буын туган телдән шифалы солганышында халкыбызның үз байлыгын күңеленә йыеп үтте. Безнең Туксаран яктарында башкорт халык иҗады байлыктары, бигрәк тә эпостар яхшы хаклангайны. Безнең Габдрафик дигән башкорт авылынан 50-нән артык кеше югары уку йортын тамамлаган. Бөтә фәннәрнең башкортса укытылуы бер дә кәртә булмаган тиле бала сагын хәтерләүләрендә. Язманың авторы ким икән, кемнең истәлектәре, варианттар: Давыт Юлтый, Рауль Бикбаев, Сәгыйд Мәрәсев, Сәгыйд Агиш. Рауль Бикбаев. Ана фотоны күрәгез. Һәм мин дә әйтте, кем дип? Рауль Бикбаев. Дөрес, филология фәннәре докторы, профессор, Башкортстанның халык шагыйре Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Галиев Сәлам исемендәге премия лауреаты Рауль Бикбаев язмалары. Афарин, алкышлайбыз. Хайлайбыз. Кеше һәм ямгырат. Или спорт. Конечно, кеше һәм Это спорт. Миндәге шуны Әйдәгез спортталы. Спорт өстәңкә бит. Үстәңкә. Яшь буында күз дәрт уяту өчен медалымды Рәсәй Федерацияның спорт музеена тапшырырга әзермен дип белдергән спортчы кем икән? Руслан Захаров, Антон Бабиков, Семен Елистратов, Вячеслав Кургинян. Һәм һезнең вариант Семен Елистратов булган. Олимпиадала 1500 метрлык арауктагы шорт-тректа Өфенән Семен Елистратов бронза призеры булгандан соң интервьюында шулай дигәне дөрес вариант Семен Елистратов үстәңке. Моны бит кыздылар. Хайлайбыз Айгөл Минзәлә. Мәдәният. Үстәңкеме? Шулай инде бит. Исәү. Экранда карайбыз. Әлбәттә, Учалы районы Комсомольск касабасында туган Дим Кылахматов, Дим Мәннән һәм Дәрвиш хан төркеме. Эстраданда рок музыка жанрында егет ала. Салисы Демәннән. Хайлайбыз. Беткән ошондай ук хороза бирә мөн битем. Әллә инде. Табигать. Өстәңкә бит инде бит. Үстәңкә. Биләрит районы Ләмәд елганың уң ярында урынлашкан шарлавык. Без онда кино төшеп аткайны. Расул Карабулатовтар менән Сөмбөлдең итенсе әйтән. Күперле шарлавыгы, Гадилша шарлавыгы, Атыш шарлавыгы, Шартлама шарлавыгы. Аты шарлавы. Атыш шарлавыгы. Өстәңкәдәге алкышлайбыз. Тарих. О! Үстәңкә. Башкорт дәүләт Курсак театрының беренче директоры һәм режиссеры кем икән ул? Мария Елгаштина, Гамбар Мансуров, Габдулла Шамуков, Айрат Әхмәтшин. Һәм һезнең вариант булды. Беренче. Мария Елгаштина тигән бит. Әлбәттә. Габдулла Шамуков тигән бит. Дөрес булмас инде. Дөрес вариант. Мария Елгаштина дөрес. Афар. Инде белдек.
Мария Елгаштина 1932 елда Өфі сәнгать һарайының Бәләкәй залында Шалқан әкияте қойыла. Мария Елгаштина театрды Өфінің тәжрибе һәм күрһәтмәләр мәктәбе менән ойыштырып ебәрә. Афарин, алкышлайбыз, һайлайбыз, егетләр. Әйтәйме Кеше нимә бар? әмгыятьтә алай. Кеше һәм ямгыятькә туктарга булдык инде. Өстән каминда оркестр кызыкай тидер уның хакында. Хуз кем турасында? Рушана Вәлиева, Назгүл Атузова, Ләйсән Золотарева һәм Зарема Шәйхетдинова был еп-еңел һорау. Конкурста да катнашып, бөтен халыкты, бөтен жюри агзаларын таң калдырган кызыкай. Ләйсән Золотарева. Дөрес, Ләйсән Золотарева үстәнкә. Эзеке. Башкортстан балалары шул тиклем талантлы. Башкорт телендә Рәсәй телеканаллары оештырган бәйгеләрдә катнашып, Күз Хынай, Учал районы Яңы Байрам Голдортайттагы авылында яшәүче Ләйсән Золотарева Россия беренче телеканалында Зәңгәр кош проектының финалына сыгып, миллионлаган тамашасын үденсәлекле тавышы бер юлы әллә нисә музыка коралында уйнау һәләте менән хайран калдырды. Афарин, Афарин Ләйсән. Икесе турында адагына әйтте кызлар егетләр. Тәнкә Хынай ягы тәнкә. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, 17, 18. Буларда 16 инде. Берәү, икәү, 16. 16га 18. Башкорт рок язарман һөйләшеп китәйек. Әйдәгез егетләр, кызлар, үзегезгә. Минең белүемсә, был фестиваль, рок фестивале икенче тапкыр булды. Беренче фестивалендә мин зритель буларак килгәйнем. Безнең Башкортстанда ошондай күп төркемдәр, яхшы уйнаган, билдәле төркемдәр бар дип мин белмәгәйнем. Евразия, Никтория, шуннан соң Зилмардак, Юлдаш, Дан төркемдәрен күреп, икенче елга үдемдә катнашырга булдым. Минең үдемдең 94 елда Шоңкар дигән төркем барлыкка килгәйне. Без 136 Башкорт мәктәп лицейында, шул бинаһында Артур Туктагылов итәкчелегендә бәләкәй сактан 8нче класстан башлап шул безнең төркем килгәйне инде. Тик рок кына уйнагыз инде. Рок тип әйтеп тә булмагайны. Без төрле йырдарды башкаргайнык, Харон һарае йырларын башкаргайнык. Шул безнең репертуарда адак уже 10нчы класска yetkәс, үзебездә яза башлагайнык. Шул үзебезнең йырдар уже туа башлагайны. Яңа төркемдәр сыга башлагас, үзара теге белгән музыкантларда иеп, яңадан сыгарга булдым инде. Быел төркемгә 4 ел булып килә бит инде, 4 яшь тула ноябрьдә һәм безгә 2 яшь тулгас без Россия буйлап йөри башланык. 2 тапкыр Мәскәүдә булдык. Мәскәү менән Өфе арасындагы булган калаларда концертлар корып йөрибез. Әлеге вакытта безнең Урал буенча, Урал якларында инде концертлар бара. Магнитогорск, Екатеринбург, Челябинск, Пенза. Шул як зонаны ла тәүге тапкыр асырга үзебезнең асырга булдык инде. Тәүге тапкыр Мәскәүдә булганда минем өчен бик бер зур сюрприз булды инде. Теге башкорт халык әкиятен уйнай башлагайнык. Тәүдә русча йырдар килделәр, башкорт халык әкиятен йырлай башлаганда кешеләр туры бии башланы, кыланышып, нишләптер. Алар өчен теге ниндәйдер айырма бит инде. Классический рок, улар теге шундай тавышка, шундай йырдарга, шундай хүзләргә өйрәнгәндәр. Башкорт теле ул бик теге рухлы тел бит инде. Теге з, с, х, к хәрефтәре менән ул бик моңлы, бик рухлы яңгырай бит инде. Рус теленә караганда ла. Башкорт теле рок өчен бик килешеп торган тел. Бына безнең әтәгә республикала һуңгы вакытта нык этно төркемдәр, этно рок төркемдәр, фольклор төркемдәр бик алга үсеш киттеләр. Бына роктың торышы нисек? Ниндәй бына хәзер уның кимәле? Шул балаларында ла шул хоралар менән без күп уйландык бит инде. Хәзер киләһе буындар арасында безнең ысынлап та дәртле, ысынлап та ышанычлы музыкантлар сыгамы, сыкмаймы дигәндәй. Соңгы вакыт без аптырап куйдык, иң шәп музыкантларның эпохаһы артта калгандыр инде дип уйлап куям. Өлгеле булырга һәм ниндәйдер бер талантлы кешеләрне каршылайбыз икән, аларды нисек ярдәм итеп, тартырга һәм дә ниндәйдер үсеш күрһәтергә шул яктан. Мин был дан төркеменә былтыр гына килдем. Менә мин кош ел балалар конкурсында катнаштым бит инде. Тимур Юсупов мине үзенең дан төркемендә йырларга чакырды. Мин бер ел гына унда йырлайм. Без быел бер бик текә фестивальдә катнаштык. Международный фестиваль Эмердженза дип атала. Бик тә кызык, ысынлап та башкорт рокты
урыс кешеләр бик һәйбәт итеп каршы алалар. Нашай тиетен. Башка фестивальләргә сакырулар киләме безгә? Сакырудар килә, әлбиттә. Быелга фестивальдәрдә алмай тордык. Урал батыр фестивале икенче тапкыр гына безнең Өфөнән генә лә түгел, ә бөтен Башкортостанда булган төркемдәр, йырсылар килеп шунда үзенең иҗатларын күрсәтеп китә алды бит инде. Һәм дә планнарда икенче елда, киләһе елларда, киләһе фестивальләрдә катнашучыларны Казахстан яктарынан сакырып инде шуннан ниндәйдер бер көчле халыкара конкурсы фестивале үткәрергә планнарда бар. Хәзер без башкорт барытларын тыңланы, хәзер башкорт рокын тыңлайбыз. Кайдарда йөреп өйгә кайтам, без мөхәббәт илендә. Көндә һабан туй, көндә байрам, без мөхәббәт илендә. Мөхәббәт илендә коштар һайрай елның һәр мизгелендә. Мөхәббәт илендә мәңге кояш яшьтәр йөрәкләрендә. Бөтен милләтләр бер зур гаилә. Хыялда тормышта рәхәтлектә, бер мөхәббәт илендә. Мөхәббәт илендә коштар һайрай елның һәр мизгелендә. Мөхәббәт илендә мәңге кояш яшьтәр йөрәкләрендә. Ел һәр мизгелендә яшарның сигендә, йөрәкләрдә яна мөхәббәт. Ел һәр мизгелендә яшарның сигендә, йөрәкләрдә яна мөхәббәт. Ура! Тимур, һин әйткән безнең тагыла бер күстәнәсебез бар, тагыла бер йыр әзерләнек дип. Һезнең йырыгыз безгә бик охшана, әйдәгез. Дусыма дип атала. Тыңлайбыз. Дусыма. Дусым кара, ниндәй бүген көн, һин ашыкма, юлдарында уйланма, һәм сакланма. Акла дусым хыялыңа, ышан йөрәгеңә. Өмет менән
Афарин! Афарин! Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, безнең икенче турда да гына әйтте. Безнең белән калган алда 3нче тур серле хандык. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Бүгін серле хандык алып барасак филология фәндәре кандидаты Зәйнәп Биишева исемендә китап нәшрияты хезмәткәре Раушания Султакаева Нигъмәтуллина иде. Алкышлайык Раушанияны. Рәхмәт итегез сезгә, Раушания. Һаумыгыз хөрмәтле уенчылар, һаумыгыз хөрмәтле республика халкы. Безнең бына ошо серле хандыкта Нәгыймәгә әйдәгез сыгарайга ләйе. Бик матур серле бер әйбер ята. Бына бу серле әйбергә карагыз әле. Серле әйбер ул Башкортостандың халык ядусыһы һәм Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты. Исемен әйтергә әйтмәем, ядусының бына бер әсәренең иллюстрацияһы. Һорау, бу нинди ядусының әсәренә төшерелгән иллюстрация һәм әсәрнең исеме ничек атала һәм бу ядусының исеме? Күрәтәбезме? Әдербезме? Әйе, әдербез. Әйдә кемдер? Яздыкмы? Әйдәгез беренче команда. Таңсулпан Гарипова Бөйрәкәй һәм икенче команда күрһәтәбез бу якка. Таңсулпан Гарипова Бөйрәкәй дигәндер. Бөйрәкәй. Шулай ук. Афарин, афарин, ике команда. Ике командала дөрес җавап язгандар. Таңсулпан Гарипова Бөйрәкәй тинеләр. Афарин. Буны Таңсулпан Хизбулла кызына Башкорт дәүләт университетының Сибай институты студентлары бүләк итә уның юбилеена һәм Таңсулпан апай һезгә кайнар сәламнәрен җибәрде һәм һезгә бына бүләктәрен тапшырырга кушты. Әсәрләренең беренче һәм икенче томы автографтар менән Нәгыймәгә. Раушан әле бу Кыргызстан куелган ул. Бұл қара таштан құйылған бик ауыр, ең қиммәтле таштардың бірі. Бұндай таштар бик керек. Алтын терме тапшыруының еңеүсенә олы ихтирам менән Таңсулпан Гарипова. Рәхим итеп алыгыз. Афарин. Дур рәхмәт сезгә. Безне тагыла кызыклы һораулар белән тирмәбезнең түрендә серле хандыкта көтүп калабыз. Дур рәхмәт. Уңыштар сезгә уенчылар. Серле хандыкта үтеп китте. Ике командала дөрес җавап бирде. Өчәр тәңкә алкыштар. Өчәр тәңкә шулай итеп бүген 19-га 21 белән безнең Башкорт барттары бүген җиңүче дип табылды. 2 мәрәйгә 2 тәңкәгә. Афарин. Хәзер хөрмәтле дуслар, әйдәгез, хөрмәтле музыкантлар, әйдәгез. Теләкләрегез булса каршы командага рок язарга бармы теләкләрегез? Кыскасы әйтеп китегез. Һезгә бит рок теләйбез. Вау! Афарин. Барттырга нимә теләйбез? Барт теләйбез. Хөрмәтле кунактар, безнең дә бит һезгә бүләкләребез бар. Безнең даими багышларыбыз Серафимовский каз мамыгы фабрикаһынан бына күрәгез күпереп торган йомшак мендәрдәр. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексының китаптар адресы Өфе калаһы Революция урамы 55-нче ханлы йорт. Оның магазиндарында Башкорт энциклопедиян, Салават Юлаев, Военная история Башкир, Народы Башкортостана энциклопедияларын, хүзлектәр хатыла. Шулай ук Киске Өфе газеты, Яраткан газетебезде алдырайык, укыйык. Һәм әлбәттә Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшрияты. Бүгенге көндә республикабызда иң зур алдынгы оешмаларның бере. Китаптарның электрон яки кагыз версияларын нәшрияттың www.kitaphidiq.ufa.ru исемле рәсми сайтына инеп заказ калдырырга мөмкин. Бәйләнеш телефоны 246-09-55. Шулай ук безнең тагылап яңа багусыбыз ул да була Ишембайның Макар урмансылыгының бына шундай күрәһегез. Буланут Иван Сәев тәмле, хуш етле табигый шартларда үстерелгән сәй. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, безнең уен ошымын адагына әйтте. Сезгә зур рәхмәт. Сезгә уңыштар әлбәттә эшегездә һәм иҗадыгызда уңыштар. Телевизор караучылар белән хушлашайык. Киләһе очрашканга тиклем исәнлек, һаулык сезгә. Һау булыгыз. Ә без Уралым йыры белән
Безнең тапшыруды тамамлап куяйык, бергә йырлап. Шулай бит, дуслар?